Koştursa aşık yüreklerine Dime gül mehabet gerekli Mehabet dolu şunday sırlı üzem Bir tınada kopan davulay Yüreklerin güne tüzüp dursun Yaralı da üzü davalay Mehabet dolu şunday sırlı üzem Bir tınada kopan davulay Yüreklerin güne tüzüp dursun Yaralı da üzü davalay Yaralı da üzü davalay TMTV Nişigindi koyla. Özümün yaratkan izumrut gibitinde. Suyganlaringizni izumrud kibitlarinden izlagiz. Boshqirdistonning xalq artisti Fadiz G'aniyev Hamliliya Bektemirova yangi konsert programmasi bilan sizning sahnada. Baxit yo'li. 2 aprel Ko'mirtau, 3 aprel Malaviz, 4 Ishimboy, 5 Starlitomoq, 6 aprel Salovat. Keligiz, kutib qolamiz. Yosh cheklavi 6+. Хыялларыгыз Кама коммерция банкы белән тормышка аша. Тулырак белешмәләр банк бүлекләрендә. Хатын, принимай. Нәрсә? Профессионал булырга телисеңме? Профессионаллар кебек уйла. Профессионаллар кебек эшлә. Профессионаллар сайлаганны ал. Мастер Сеткин. Профессионаллар тәкъдим итә. Петербургские романтики. Группа «Марсель». 14 апреля в Корстон с большим сольным концертом. Живой звук, живые эмоции. Билеты на kassir.ru. TMTV Uyqusi qo'sha, o'ylab yarata Singlim kunda shosha, bo'laydan qanotlab shular bilan isha Oramizda bo'lur davullar ham albatta jillar Birga bo'lsangiz g'ana, mahabbatiga jingay Bo'lur
нәрсенің тәмі кім болған яқын қадірлі кім менің йолдызларға сиңа бүләк әршін бақытлы иттәргә түкән күпме кеше серле хисләргә буталып күзләр томалана тик онытмыйк бер әйберне бергә уянырга теләсәң кырма дисәк кенә була матур тату гаилә ижмактыр күрергә синнән бәләкәшемне үбәргә аның күзләре яна булганда яннарында ул кетери быздай синең җылы кочакларында аның күзләре яна һәм кирәк түгел берни бары сакла сафыеңны бәхет итә бирелми аның күзләре яна аның күзләре яна аның күзләре яна аның күзләре яна һәм кирәк түгел берни бары сакла сафыеңны бәхет итә бирелми Без хитнең ничек яңгырарга тиешлеген беләбез. Сыйфатлы клипларны без төшерәбез. Йолдызлар кабзабыз. Актуаль тапшырулар әзерлибез. Татар җырын популярлаштырып, туган телгә мәхәббәт уятабыз. Без буларны бары тик сезнең өчен генә эшлибез. Татар музыкаль телеканалы Татмус ТВ. Без бергә буларга тиеш. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, эзләргә үләннәр шытканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен эзләргә чыкканнар. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Язмышлар сулыга, ятларга юлыга, үкенеш яндыра бәгырне. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, эзләргә үләннәр шытканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен эзләргә чыкканнар. Эндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барын. Эндәшәм зарыгам,
Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan. Tek bilem dünyada sen varın. Sokmaklar çoğalgan, adresler yoğalgan. Tek bilem dünyada sen varın. Firdevs Karimova, Firdevs Murtazin, Yaşav Yemi. Ağaçlardan başka orman bulamaz. Sular sipsen yaran gül sulamaz. Günlerine hoş gelmegen talığa. Basıp sayrar ışın kış konmaz. Mina yakın sina düşman bulamaz. Sina düşman mina dost bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can süymegen kişi par bulamaz. Mina yakın sina düşman bulamaz. Sina düşman mina dost bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can süymegen kişi par bulamaz. İlkten kuruksa bürküt bulamaz. Kıyallardan başka tağ bulamaz. Mehabetten başka suyu bulamaz. Koyaş çıkmay turgan tan bulamaz. Mina yakın sina düşman bulamaz. Sina düşman mina dost bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can süymegen kişi par bulamaz. Tığla kızları, yigitlerini şap oyunları bit. Kuş yapsanız da bula. Şap yigitler bit. İrfet Şayıkı, Kula Şaripov, Albert Marat. Dostluğansız yaşav yani bulamaz. Şit itkenler kerepten kunamaz. Mehabetsiz parsız jırsız mağısız. Yaşavlarının kazığı bulamaz. Mina yakın sina düşman bulamaz. Sina düşman mina dost bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can süymegen kişi par bulamaz. İki yaradan başka yılga bulamaz. Can süymegen kişi par bulamaz. Can süymegen kişi par bulamaz. Nur rahmet. Sağ olunuz. Yaşar
açılığını tuyup yanaşında yaşar idim mirkem rühsat et gidem dime etme gidem diye gazaplama minem üngelme Kıyaşsız gün aysız dünler bilen Koklamasın durmuş gönlümne Kıyaşsız gün aysız dünler bilen Koklamasın durmuş gönlümne Sensiz ismin kıbrık hatta şiirler Yıldızlarda gökte yanmıyorlar Muğla edip sayrağan kuşlar Sağışımны basa almıyorlar Muğla edip sayrağan kuşlar Sağışımны basa almıyorlar Gidem dile etme gidem diye Sönmez sudan yine yandırma Mehabbetimi hakkın hakla zinhar Sen yalnızım yine kaldırma Mehabbetim hakkın hakla zinhar Sen yalnızım yine kaldırma Sensiz ismi kıbrık hatta şiirler Yıldızlarda utta yanmıyorlar Muğla edip sayrağan kuşlar Sağışımны basa almıyorlar Muğla edip sayrağan kuşlar Sağışımны basa almıyorlar Gidem deme etme gidem TMTV Вам холодно дома, но вы не хотите отдавать огромные суммы за отопление? Предлагаем вам обогреватель Ровус Быстрое Тепло, который встраивается прямо в стену и практически не занимает места. Позвоните сейчас и получите обогреватель Ровус Быстрое Тепло всего за 1999 рублей. Он настолько мощный, что превращает холодные помещения в теплые и уютные. И при этом прибор экономичен в использовании. Только посмотрите, в этом номере было всего 17 градусов Цельсия, но с портативным нагревателем стало тепло и комфортно 22 градуса. В ванных особенно прохладно, и холодная плитка под вашими ногами ощущается как лед. Но с портативным нагревателем Ровус Быстрое Тепло в вашей ванной комнате всегда тепло и приятно. До сих пор комнатные обогреватели были большие и занимали слишком много места. Но из-за термокерамической конструкции портативный обогреватель небольшой
небольшой и эффективный. Просто подключите его в вертикальном положении и позвольте приятному теплу заполнить вашу комнату. Согревает холодный кабинет или холодные помещения со сквозняком. Рекомендуется для семей с детьми и домашними животными. Отапливает гараж или подвал. Благодаря компактному размеру он идеален для путешествия. Он настолько мощный, что превращает холодные помещения в теплые и уютные. И при этом прибор экономичен в использовании. Только посмотрите, в этом номере было всего 17 градусов Цельсия, но с портативным нагревателем стало тепло и комфортно 22 градуса. До сих пор комнатные обогреватели были большие и занимали слишком много места. Но из-за термокерамической конструкции портативный обогреватель небольшой и эффективный. Просто подключите его в вертикальном положении и позвольте приятному теплу заполнить вашу комнату. Согревает холодный кабинет или холодные помещения со сквозняком. Благодаря компактному размеру он идеален для путешествия. Позвоните сейчас и получите обогреватель Ровус «Быстрое тепло» всего за 1999 рублей. Он настолько мощный, что превращает холодные помещения в теплые и уютные. И при этом прибор экономичен в использовании. Только посмотрите, в этом номере было всего 17 градусов Цельсия, но с портативным нагревателем стало тепло и комфортно 22 градуса. До сих пор комнатные обогреватели были большие и занимали слишком много места. Но из-за термокерамической конструкции портативный обогреватель небольшой и эффективный. Просто подключите его в вертикальном положении и позвольте приятному теплу заполнить вашу комнату. Согревает холодный кабинет или холодные помещения со сквозняком. Благодаря компактному размеру он идеален для путешествия. Позвоните сейчас и получите обогреватель Ровус «Быстрое тепло» всего за 1999 рублей. Эффективный, недорогой, с цифровым дисплеем, 2 скоростями и программируемым таймером на 12 часов. Звоните сейчас. ТМТV. Düşlerine girsem aşılama. Pek sağındım seni canım desem. Kışağıma alıp seni kapat. Koynar hisler bilen bir öpsem. Düşlerine girsem aşılama. Benim bittiğine canım pek sağınam. Üzgülene yürek ılda ağlay. Suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılama. Benim bittiğine canım pek sağınam. Üzgülene yürek ılda ağlay. Suyutlarında min
2018 елның 21 апрелі. Татар музыкаль телеканалы ТМТV премиясы. Үшінші биіклік. Татар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыру тантанасы. Бириде бары тик сыйфатлы жырлар, яраткан артистлар һәм популяр хитлар. 21 апрельдә пирамидага кил. Искиткеч тамашаны үз күзләрең белән күр. елның 21 апрелі. Татар музыкаль телеканалы ТМТV премиясы. Үшінші биіклік. Сіз менің жанымның яртысы. Һәм шуңа күрә барыгызны елның иң шәп чарасы ТМТV каналы премияларын тапшыру тантанасына чакырам. Мотор җырлар тыңлап, ял итеп, күрешеп кайтыйк. 21 апрель көнне пирамидада очрашабыз.
Мин дә булам. Көтәбез. Микән әнкәй йомшак сүзләр табып яратуым сиңа әйтмәдем кара каршы утырып ешрак синең белән чәй эчәргә вакыт җитмәде күңелеңне тыңлар өчен вакытымны ник соң бераз сарыф итмәдем яргаланган кулларыңа башым салып сыенырга вакыт җитмәде нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде Дөнья кудым һаман эшкә чаптым аңа карап эшем бетмәде бетмәс эшем ташлап утырып яннарыңа хәл сорарга вакыт җитмәде беләмән кәй соңгы сынагыңнан мин кызыңны мәхрүм итмәдең өч балама яратуны бирдем кәй никтер сиңа вакыт җитмәде нигә микән димән исән чакта синең битләреңнән ешрак үпмәдем тормыш баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде баскан ябык иңнәреңнән кочакларга вакытым җитмәде кичеренкәй вакыт җитмәде TMTV
Жырла Оки. Кызыклы уеннар, талантлы уенчылар һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. ТМТВ телеканалының иң рейтинглы тапшыруы Жырла Оки. Сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. ТМТВ. Мөселман йолалары буенча туй. Орстында хәләл меню. Йоласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ бергәндә яңа өйләнешүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмат 279 32 22 номеры буенча. ТМТВ. Күп санлы тамашачылар сорауы буенча Татарстанның атказанган артисты Филүс Кахировның өстәмә концерты 20 апрель Казан филармония. Яшикләве 6+. Шагыйрь, композитор, продюсер, журналист Илфак Шихаповның тууына 50 ел тулуга багышланган иске алу кичәсе. Авторның популяр җырлары һәм моңа кадәр яңгырамаган әсәрләре. 5 апрель филармония. Билетлар Кассиру һәм филармония кассаларында. Үткән юллардан барып булмый 2018 елның 21 апреле Татар музыкаль телеканалы ТМТВ премиясы. 3-нче биеклек Пирамида. Билетлар Кассир.ру сайтында. Автопартнер Genesis автомобильләренең рәсми дилеры Транстек сервис компаниясе. Партнерлар Камский коммерческий банк, Кукмара металл савыт-саба заводы Ощык акционерлык җәмгыяте, Изумруд ювелир кибетләр шелтәре, Таттелеком Ощык акционерлык җәмгыяте. Корстон представляет 26 мая. Андрей Макаревич и легендарная рок-группа «Машина времени». Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. Сәламнәр һәм кутлаулар өчен һәр вакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. Көн саен, көндезге сәгать 1-дә һәм кичке 7-дә. Плюс ял көннәрендә иртәнге 10-да. Hotline. ТМТВ. Коррекция зрения от 15 тысяч рублей за один глаз. Клиника Күзләр. Блефаропластика 13 тысяч рублей. Одно века. Клиника Күзләр. ТМТВ. ТМТВ. Языл ел фасылы түгел, ә күңел халәте. Ямле язлар. Татмос ТВ-да. Хайырлы кич. Бездә бар әле. Turmuş güzel yaşağı bәхет, Жырлап яшик дусларым, Күңелемнән ташып чыга, Сезгә булган моңнарым. Яши белеп яшәгәндә, Тормыш матур җыр кебек, Һәрбер көнгә сөенешеп, Яши җырлап һәм көлеп. Яши белеп яшәгәндә, Тормыш матур җыр кебек, Һәрбер көнгә сөенешеп, Яши җырлап һәм көлеп. Һәрбер көнгә сөенешеп, Яши җырлап һәм көлеп.
Yıllar canğa ötüp Bile bala günelni Şadlığımla düşüşü Siz dostlarım tügelmi Yaşı belip yaşaganda Durmuş matur jırkıbik Her bir günge suyunuşup Yaşı yırlap hem gülüp Yaşı belip yaşaganda Durmuş matur jırkıbik Her bir günge suyunuşup Yaşı yırlap hem gülüp Her bir günge suyunuşup Yaşı yırlap hem gülüp Salamım ayısada Günlerge jır girek Bir suluktan birge Gipsinle bizning yürek Yaşı bilip yaşaganda Durmuş matur jırkıbik Her bir günge suyunuşup Yaşı yırlap hem gülüp Yaşı bilip yaşaganda Durmuş matur jırkıbik Her bir günge suyunuşup Yaşı yırlap hem gülüp Her bir günge suyunuşup Yaşı yırlap hem gülüp 'Yaşı bilip yaşaganda Durmuş matur jırkıbik Her bir günge suyunuşup Yaşı yırlap hem gülüp Yaşı bilip yaşaganda Durmuş matur jırkıbik Her bir günge suyunuşup Yaşı yırlap hem gülüp Her bir günge suyunuşup Yaşı yırlap hem gülüp 2018 yılının 21 apreli Tatar muzikal teлеканалы TMTV премиясы 3-ші биеклік Siz yazını kütəsizmi? Мен de kütəm. Çünki yaz sayın Tatar estradasının TMTV pремиясы гүрләтә. Bu yılda bu tantanadan şitte kalmağız. Матур жырлар, яхшы кәйеф һәм бүтән татар эстрадасы бер сәхнәдә.
2018 елның 21 апрелі. Татар музыкаль телеканалы TMTV премиясы. Үшінші биеклік. Қадірлі достар, мен Рамил Аймеддинов, барығызны да 21 апрель күнні пирамидада озашақ TMTV премияларын тапшыру тантанасына шақырам. Көңілі шараны біргелі бүткәрі. Келмей қалмағыз.